Dostlar, barıгызга да сәлем. Казандагы концертыма чакырып видео куйганнан соң сездән Unix'та быел концертың булмыймы дигән сораулар бик күп килде. Әле һаман да язып торасыз, шалтыратып торасыз. Мин әлеге видео белән сезнең һәрберегезгә шушы сорауга җавап бирәсем килә. Минем әлегә үземнең дә җавабым юк, нәрсә дип җавап бирергә белмим. Безне быел нәрсәгәдер концерт куярга Unix'та көн бирмиләр. Unix'ка кертәсләре килми. Нәрсә өчен, нәрсәгә без нәрсә эшләдек, сәбәбе нидә, без әлегә һаман бер нидә аңламыйбыз. Безнең ничек булды? 23 елның ноябрь аенда 3нче тапкыр Unix концертлар залында концертыбыз булып узды. Без ничек эшлибез, дуслар? Концерт куйганда 1 ел алдан көнне билгеләп куябыз. Без сорадык 24 елның ноябрь аендагы көннәрне. Алар безгә ноябрьдә урыннар калмады дип җавап бирделәр. Ноябрьдә урын булмагач, без сорадык декабрьнең башын, урталарын, шулай ук урыннар юк. 2024 елга, дуслар. Инде шушы елга урыннар калмагач, без мәҗбүр булдык 2025 елның ел башларын, февраль, март, апрель 25 елның расписаниесе безнең кулда юк. Әлегә без сезгә җавап бирә алмыйбыз. Расписание кулда булу белән, ачылу белән иң беренче булып сезгә җавап бирәбез дип алар безгә вәгъдә иттеләр. Без моңа ышандык, көттек. Инде һаман вакытлар кыскару белән без башлап һаман исәнне төшереп килдек, сорадык. Көннәрдән бер көнне алар безгә җавап бирделәр. 2025 елга, дуслар, февраль, март, апрельгә урыннар юк. Һаман аларның яраткан сүзләре, яраткан җаваплары урыннар калмаган. Моннан соң без бер фикергә килеп, без аңладык, безгә көн бирәсләре килмәгәнен, Unix'ка кертәсләре килмәгәнен. Без шуның өчен Чулпан концертлар залын 2 көн алдык, 26-сы, 27 февраль әйткәнемчә. Дуслар, беләсезме? Мин моңа борчылмыйм. Мен моңа аптырамадым. Шуның өчен нинди генә нәрсә генә булса да хәерле эшләр булсын, ахыры хәерле булсын. Аллаһ Тәгаләнең бер дә белмәгән, күрмәгән эше юк. Шуның өчен һәрвакыт хәерле булсын дип телим. Шулай дөресрәк булыр, шулай тиеш булгандыр, дуслар. Нәрсә өчен борчылмадым? Минем яраткан чын, тугры тамашачыларым, мин кайда гына концертымны куйсам да, урамда куйсам да, алар мине карарга киләләр. Менә мин шуның өчен тынычландым, шуның өчен сөенеп йөрим. Менә минем тагын нәрсә әйтәсем килә, дуслар, туганнар, яраткан тамашачылар, рәхмәт минем белән бергә булганыгыз өчен. Бердән булганыгыз өчен, минем өчен кайгырганыгыз өчен. Алга таба да шулай бергә булыйк, бердән булыйк. Инде мин таңа сезгә сүз бирәсем килә, алга таба да үземнең матур концертларым белән, үземнең дәртле, матур җырларым белән сезне сөендерермен дип ышандырып каласым килә. Рәхмәт, мин сезне яратам, хөрмәт итәм. Шушы әлеге сорауга ачыклык булса, мин сезгә әле алга таба хәбәр итәрмен. Рәхмәт, исәнлектә күрешик.